Біз Галиаскар Камал исемендәге Татар Дәүләт Академия театрында ул Казан қаласының иң ямьле, матур урынында, үзәгендә урнашкан. Һәм бу театрның үзенчәлеге шунда, башка театрлардан аермалы буларак, безнең диварларыбыз пыяла. Һәм шуңа күрә тамашачы театрда булганда да Казаныбызның менә бу яктан заманча, матур өлешен күрә, каршы яктан балконда аның иске өлеше, татар бистәсе күренә, үзенең мәчетләре, манаралары белән. Менә шушындай матур урында урнашкан. Каршыда 3 катлы иске бина ул элекке Шәрык клубы. Анда безнең беренче татар театр труппасы Сәйяр эшләп алган. Аның җитәкчесе Габдулла Кариев әйткән имеш, безнең исемнәребезне әле алтын хәрефләр белән язарлар, һәм театрның үзенең бинасы булыр дип. Һәм кечкенәдән Коръәнне яткан, белгән, зирәк, талантлы Габдулла Кариевның бу сүзләре әйтерсең, халык әйтмешле фәрештәнең амин дигән сәгатенә туры килгән, нәкъ шушы урында менә матур бина хасил булды. Серле әкияти, борынгы Кабан күле буенда бер карапны хәтерләткән сыман. Безнең театр фойесі бик якты, киң, матур, һәм бер караганда ул ниндидер сынлы сәнгать музеенда хәтерләтә. Чөнки янда менә шундый сыннар да бик күп. Аның рәсемнәребез тарафыннан эшләнгән иҗат портретлары безнең артистларыбызның. Һәм шулай ук менә биредә һәр вакыт артистларның иҗатына багышланган күргәзмә булып тора. Арада без соңгы елларда ул традициягә әйләнеп китте. Татарстанның танылган яки яшь рәссамнәренең күргәзмәсендә урнаштырабыз һәм спектакль карарга килгән тамашачы бер уңайдан безнең рәсем сәнгате белән дә, рәсемнәребезнең эше белән дә таныша ала. Габдулла Кариевның исеме чынлап та мәңге алтын хәрефләр белән язылган кебек тарихыбызда, театр тарихында калды. Һәм әле аның сынын татарның мәшһүр сынчысы Бакый Урманчы менә шулай ак мәрмәргә дә индерде. Һәм ул безнең театрыбызның түрендә тамашачыны әйтерсең каршы ала. Безнең театр 1939 елдан башлап Галиаскар Камалның 60 еллыгы уңаеннан Галиаскар Камал исемен йөртә. Ул үзе исән чагында ук татар Островский дип йөртелгән шәхес, татар драматургиясына, бирек таның комедия жанрына нигез салган драматург, публицист, тәрҗемәче, мөхәррир, театр һәм җәмәгать эшлеклесе дибез. Кирәк чакта менә дигән талантлы артист, режиссер һәм әле бик үзенчәлекле сатирик рәссам да булган, аның шарышлары да бар. Галиаскар Камал 20 гасырның кайдыр яртысы аның исеме белән, аның әсәрләре белән бәйле булса, инде 20 гасырның икенче яртысын 35 елдан артык Академия театрында режиссер булып торган, баш режиссер булып торган Марсель Сәлимҗанов исеме белән бәйле. Бу безнең Махмуд Расимов дигән сынчы эшләгән сыны, бюсты, СССРның халык артисты Марсель Сәлимҗанов. Ул совет чорында бөтен совет иленә танылган, бик дәрәҗәле, абруйлы режиссер иде. Тукай исемендәге, Станиславский исемендәге дәүләт премияләре лауреаты һәм педагог та.
Bizim teatrda bik көп аның шәкертләре эшләде һәм эшли. Соңгы көннәргә кадәр ул театрда булды һәм 2нче елда вафат булды. Менә шуннан башлап инде 20 ел була дияргә мөмкин. Аның шәкерте бик талантлы Фәрит Бикчәнтаев безнең театрыбызны җитәкли. Марсель абыйның эшен дәвам итә, театрны һаман да әйтергә мөмкин, ниндидер заманча югары баскычларга күтәрә, шушындый талантлы шәкерт тә калдырды Марсель абый. Аңа безнең Россиянең иң югары дәрәҗәле премиясе алтын битлек бирелде. Ул бүгенге көндә безнең Татарстан Милли музеенда саклана. Ә менә биредә тагын бер алтын битлек күрәбез. Ансы безнең Россиянең Татарстанның халык артисты Ринат Тажетдиновка бирелгән бүләк. Ул да безнең горурлыгыбыз. Менә шулай аны саклыйбыз. Татар театры, biz аны Камал театры дип әйлибез. Илдәге милли театрлардан иң өлкәне санала. Без быел 115нче сезонны башладык. Димәк, 1906 елның 22 декабрендә бу көн Татар театрының туган көне дип атала. Bir төркем яшьләр, гимназистлар, алдынгы карашлы, алдынгы фикерле шушындый кызлар, егетләр спектакль күрсәтәләр. Намик Камал, төркчедән тәрҗемә, беренче өлеше драма, кызганыч бала, икенче өлеше аның комедия була, гыйшык бәләсе. Шушылай итеп зур уңышка ирешә. Гәрчә аңа кадәр дә инде Казанда беренче урында күрсәтелгән була спектакльләр. Аннан йорт спектакльләре дигән, кайбер йортларда, бай йортларында күрсәткәннәр спектакльләр. Әмма тарихка 22 декабрь 6 ел кирип калган Татар театрының туган көне булып. Шулай итеп, инде бик Октябрь революциясендә бик күп милләтләр үзләренең театрларын әле төзи башлаган чакта, мәсәлән, Чуваш театры, Башкорт театры, башка театрлар, безнең Татар театры инде ил күләмендә танылган, 10 еллык тәҗрибәсе булган, бик талантлы артистлары булган труппа була. Ул әле хәтта күп кенә милли театрларга оешырга ярдәм итә. Хәтта 18-20 елларда алар Орта Азия ягына да барып чыга, кайры безнең режиссерларыбыз, артистларыбыз ул якта да милли театрлар оештырырга ярдәм итәләр. 6 елда театр туган дип әйтсәк тә, Ильяс Кудашев Ашказарский татар театрын башлап җибәрүче иң беренче шәхесебез. Бик талантлы шәхес, бик күп музыка коралларында уйный ул. Заманында бик мәшһүр саналган Казандагы татарская учительская школа тәмамлый. Фатих Амирхан, Гаяз Исхакилар заманында аралашалар да. Ул шул вакыттан бирле инде хыяллана, нигә соң татарның үз театры юк дип. Һәм шушы өлкәдә ул эштә башлады. Оренбургка укытучы булып килгәч, үз янына җыя шушындый алдынгы фикерле яшьләрне, Островский әсәрен тәрҗемә итә, игъланнар чыга, бу инде спектакль күрсәтелергә дә тиеш була. Бу 1905 ел. Ләкин каядыр дин әһелләре дә, цензура да, шәһәр власте да моңа мөмкинлек бирми. Менә шушындый каршылыклар белән төзелә безнең татар театры. Һәм дә 20 яшьлек ялкынлы татарның да үз театры булсын дип йөргән кызлар, егетләр тарафыннан төзелә. Айырмалы буларак рус театрыннан. Чөнки 18 гасырның уртасында император Елизавета Петровнаның указы белән рус театры иеша. Ә бездә менә шулай халыкның үзеннән чыккан яшьләр үзләре тырышып шушы театрны булдыралар. Бик
авырлыклар күчерәләр, ачлык та, ялангачлык та, аңламау аларны да бик күп була. Татар театры ул халыкның иң яраткан сәнгатенә әйләнде. Бу урында мин Марсель абый Сәлимҗановның сүзендә искә төшерәсем килә. Театр ул халык йөрәгенә иң тиз барып җитә торган сәнгать ди. Октябрь революциясеннән соң дәүләт театры оеша, аның беренче җитәкчесе Кәрим Тинчурин була. Ул тарихта драматург булып кергән, әмма ул менә дигән талантлы артист, режиссер, театр эшлеклесе һәм ул шакырта театрга яшь композитор, музыкант Салих Сәйдәшевне. Менә шулай итеп аларның иҗади дуслыгы нигезендә яңа жанр тула, музыкаль драма. Башта спектакльдә тәнәфес вакытларында я башта, я ахырында музыка уйнап торылса, оркестр булса, соңыннан нинди дә булса әсәрнең образына карата музыка языла башлый. Музыкаль драма бу безнең татар халкының иң яраткан жанры һәм шулай итеп зәңгәр шәл туа. Бүген дә без үзебезнең спектакльләребезне башлаган вакытта шушы зәңгәр шәл музыкасыннан ноталар, шуның җырның кисәге белән башлыйбыз бит, исегезгә төшерегез. Аннан соң инде Казан сөлгесе, Сүнгән йолдызлар, Наимшик һәм башка бик күп музыкаль әсәрләр дөнья күрә. Кәрим Тинчуринның язмышы бик фаҗигале. Ул сталинизм корбаны, аны нахакка халык дошманы дип кулга алалар. Зурлап башта уздыралар юбилейын, 50 яшьлек, аннан соң кулга алалар. Бу әйберләр аның хатыны, шулай ук Сәйяр труппасында да артистка булган бик талантлы, укымышлы, белемле Заһидә ханым саклап калган әйберләр. Ире аркасында аңа бик зур кайгылар, борчулар күрергә туры килә, эшеннән дә куыла, шәһәрдән дә, ләкин Кәрим Тинчуринның язмаларын, архивын менә шушы әйберләрне ул саклап калып, инде соңыннан менә 20нче гасырның ахырында бүләк итте. Кайбер өлеше аның Тинчурин исемендәге театрда, менә кайберләре бездә. Ул Кәрим Тинчурин бик яраткан антиквар әйберләр, ул фотога төшерергә яраткан, аның үзенең фотоаппараты булган. Ул һәр яктан бик талантлы, бик культуралы, зиялы, әдәпле, гаҗәеп шәхес булган, әмма ни кызганыч, Кәрим Тинчурин да, Фәтхи Бурнаш та, татарның менә дигән кабатланмас трагик актеры Мөхтәр Мутин да шушы елларда кулга алынып, нахакка дөньядан китәргә мәҗбүр булалар. Әмма соңыннан әлбәттә аларның исемнәре аклана. Театрыбызның 2 залы бар. Зур зал. Анда 842 урын бар. Ул татар телендә артистлар сөйләсә, һәр вакытта да безнең бары тик татарча гына бара. Кайбер милли театрларда инде ни кызганыч, ни аяныч, үз телләрендә уйный алмый башлаган милләтләр дә бар. Бездә һәр вакыт татарча, татар телендә бара. Шул вакытта рус телендә, инглиз телендә тәрҗемә дә булып тора. Безнең театрның менә бу өлешендә илебездәге бер театрда да минемчә ул юк. Бу безнең театрның бер горурлыгы, үзенчәлеге. Татар театрының иң күренекле шәхесләре, артистлар, режиссерлар, драматургларга багышланган үзебезнең рәссамнар иҗат иткән портретлар галереясы. Бу якта шушы күренекле шәхесләрнең шәхси әйберләре, мәсәлән, Галия Булатованың калфагы, анда Фатима Ильскаяның бизәнү әйберләре, инде бай әйткәнемчә Ильяс Кудаш Ашказарский ул бик көчле музыкант булган, менә аның скрипкасы анда безгә аныгы бүләк иткән иде. Һәм шушы урында безнең Галиәскәр Камалга багышланган бүлмәбез дә бар. Галиәскәр Камалның бу бүлмәсе
театрның 100 еллыгы узган көннәрдә барлыкка килде. Менә шушы шәхси әйберләрен аларның туганнарыннан алгач, без моны оештырдык. Һәм чынлап та бирдә барсы да кайчандыр Галиәскәр Камал бүлмәсендә булган әйберләр. Ул көзге. Бу көзге Галиәскәр Камалның гына түгел, аңа кунакка килгән бик күп талантлы артистларның да, язучыларның да йөзләрен хәтерли саклыйдыр. Мәсәлән, истәлекләрдә бар Мөхтәр Мутин, кайчагында Галиәскәр Камалларда шушы көзге янында Шекспирның әсәрләрен репетиция эшләргә яраткан, монологларын укыган. Өстәлдә аларның аш бүлмәсендә тора иде. Менә бу савыт-саба шкафыда һәм ул чакта бик модада булган этажерка, шулай ук Галиәскәр Камал бүлмәсеннән китап шкафы. Һәм аның өчен, шулай ук безнең өчен дә бик изге урын менә шушы язу өстәле. Галиәскәр Камал менә шушы Вена урындыкларына утырып үзенең бөтен әсәрләрен ничә дистә ел шушы урында иҗат иткән, язган. Аның 30-дан артык сәхнә әсәре бар, бик күп тәрҗемә эшләгән һәм бер төн эчендә ул Островский яки анда төрекчәдән яки чит ил классикасыннан пьесаларны тәрҗемә итә ала торган булган. Ялны белмәгән, йокыны белмәгән. Бәлки шуңа күрә дәдер менә бу сында ул Рада Нигъмәтуллина эше, ул бик карт кеше булып күз алдына килсә дә, аңа бары тик 54 яшь. 54 яшьтә шулай аз яшәп ул тиз генә арабыздан китеп барган. Аның бөтен уе, бөтен тормышы театр белән, әдәбият белән, милләт тормышы белән бәйле, үзен уйламаган һәм шулай үзенең гаиләсе турында. Галиәскәр Камал татар театрына үзенең бик күп әсәрләрен калдырды һәм алар бүгенге көндә дә һаман сәхнәләрдән төшмиләр һәм Галиәскәр абзый иң түрдә безне сәламли.